Исәнмесез, мин Лейсан Файзуллина, һәм бүген мин Милли китапханәдә. Һәм мин сезгә бүген Марат Кәбировның китабын тәкъдим итәргә телим. Күбебез мәктәптә бик күп китаплар укыгандыр. Әлбәттә инде әдәбият дәресендә татарча. Ә хәзер инде зур үскәч китап уку бераз кимеде. Күбесенчә русча яки инглизчәгә күчте. Минем үземнең шәхсән бер кайчанда заманча татар китабын укыганым булмаганын аңладым. Шуңа күрә мин китапханәгә килеп шундый бер китап сайларга булдым. Миңа ярдәм иттеләр һәм бу китапны тәкъдим иттеләр. Марат Кәбировның китабы. Нигә бу китапның исеме китап? Укый башлау белән мин моны аңладым. Шундый кызыклы бер фикер бар. Баш мие генә үзен баш мие дип атаган. Һәм бу китап та үзен китап итеп үзе атагандыр, мөгаен. Китапның башыннан ук автор ниндидер чит ил авторларының цитатларын китерә. Һәм бу мине мавыктырып алды, эләктереп алды. Чөнки мин үзем күбесенчә инглиз телендә я урысча укыйм. Шуңа күрә бу якынлык мине бу автор белән якынайтып, үзенә җәлеп итте. Бу китапта бик кызыклы темалар, социаль фантастика, зомбилар темасы, киләчәк темасы күрсәтелгән. Минем өчен бу бик якын һәм күп заман кешеләре өчен якындыр дип уйлыйм. Бу китапны мин бар тик яшьләргә генә түгел, олы кешеләргә дә укырга тәкъдим итәм. Чөнки монда безнең тормышыбызның асылы язылган. Монда безнең тормышыбызның мәгънәсе бар. Һәм без бу китапны укыгач, бәлки бераз яхшырак була алабыздыр. Безнең һәрбер күзәнәгебездә элекке тормышыбыз турындагы мәгълүмат саклана. Социаль һәм физиологик ихтыяҗларыбыз тулысынча канәгатьләндерелсә дә, без ирексездән элекке тормышка тартылабыз. Без аң асты дәрәҗәсендә ниндидер югалту хисе сизәбез. Бу халәт кисеп ташланган аякның сызлавы кебек. Без битараф булып бер нәрсә дә эшләмичә яшәсәк, безнең тормышыбыз бер кайчанда үзгәрмәячәк. Һәм безнең тормышыбыз менә шушы китаптагы тормышка әйләнергә мөмкин. Мин бу китапны киләчәк турында уйланучы һәм фантастика яратучы кешеләргә киңәш итәм.